Юраты зашить майялым. Будо, ирканы. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истянуки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру балалар сәнгате. Балаларга милли тәрбия бирү үзенчәлекләре һәм икенче Гәүһәр балалар фестивале хакында. Балаларда, фәкать балаларда ышанычы туган илемнең. Аңа назы, нуры, ай кояшы, бар өмете дөнья җиремнең. Кешегә бетмәс, текәнмәс иҗат чыганагы салынган. Менә шул чыганакны ачарга, иреккә чыгарырга, кешегә иҗтимагый тормышта урынын табарга булышырга, аңа үсү өчен тиешле шартлар тудырырга кирәк, дип язган Лев Толстой. Чыннан да, милләтне үстерү балаларның талантларын үстерүдән башланырга тиеш. Чөнки шәхесләре белән дан тоткан милләт кенә дөньяга таныла ала. Балаларның талантын ачуда мәктәпләр, балалар бакчалары, сәнгать мәктәпләре, даими эшләп килүче түгәрәкләр, иҗади оешмаларның өлеше зур. Һәр кеше нинди дә булса эшчәнлеккә талантлы булып туа. Балалардагы менә шушы сәләтне күрү, һәм аны алга таба үстерү өчен тиешле шартлар булдыру ата-аналарның, мөгаллимнәрнең мөһим бурычы. Казанда балаларның яшен талантларын ачу максатыннан оештырылган шактый күп проектлар бар. Шуларның берсе Гәүһәр балалар фестивале. Ул быел 2нче тапкыр уздырылды. 2023 елның сентябрь-декабрь аралыгында Казан мәктәпләренең 1000нән артык укучысы һәм балалар бакчаларында тәрбияләнүче 250-гә якын бала татар биюе хәрәкәтләренә, сөйләм осталыгына һәм татар милли коралларында уйнарга һәм җырларга өйрәнде. Шуны да искәртеп үтәргә кирәк, әлеге балаларның күбесе өчен бу яңа юнәлешләр. Татар мәдәниятен һәм татар телен популярлаштыру, туган телгә кызыксыну уяту, балаларны сәнгатькә якынайту максаты белән уздырылучы әлеге проект Казан мэриясе тарафыннан Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырылды. Анда Казанның 46 мәктәбе, 20 балалар бакчасы, 53 остаз катнашты. Һәр белем учреждениесендә 15-20 укучы шөгыльләнде. Фестиваль турында тулырак киләсе сюжетыбызда. Казан мэриясе үзенең бихисап күптөрле проектлары белән балалар, яшүсмерләр һәм яшьләр үсешенә зур өлешен кертә. Гәүһәр фестивале оешканга нибары 2 ел гына булса да, ул үз кочагына 1000нән артык баланы алган. Бу балалар сәхнәгә чыгып өйрәнгән балалар түгел, 2 ай гадәти балалар бакчасы һәм мәктәпләрдә шөгыльләнгән. Менә без махсус педагогларны җибәрдек комиссия ярдәме белән, финансы ярдәме белән. Әлбәттә үзебез дә дулкынланабыз. Бу Гәүһәр фестиваленә 2нче ел, ләкин инде шушы хәрәкәткә 3 ел дияргә була, чөнки 1нче елны без шушы мәктәпләрдә балалар бакчаларында педагоглар белән эшләрне нәтиҗә буларак кына караган идек мәктәптә, 180нче мәктәптә хәтерлим. Бу бит фестиваль дигән менә уй килде һәм менә без аны Гәүһәргә әйләндердек тә куйдык, Аллага шөкер. Һәм инде менә күреп торабыз, репетиция вакытларында балалар инде сыйшмый шулпанга, һәм инде теге елга зуррак зал кирәк булачактыр дип уйлыйбыз. Гәүһәр проекты сәләтле балаларын табып кына калмады, профессиональ актер, биюче, музыкантларны педагог буларак ташты. Без Гәүһәр аша кайсы актер, педагог икәнен үзебез өчен ачабыз, анализлыйбыз, чөнки менә 1нче елны эшләгән педагогларның күбесе төшеп тә калучылар булды, артистларның. Чөнки һәрбер актер ул педагог түгел, әлбәттә. Остаз булу ул һәм без менә Гәүһәргә күп кирәк кеше, педагоглар күп кирәк, һәм без аларны сыныйбыз. Менә быел кемнәр үзләрен начаррак күрсәтте, алар ничек күрсәтә? Балалар аша әлбәттә. Һәм инде без аларны теге елга чакырмаячакбыз. Ничек кенә кызганыч булмасын, әлбәттә. Кемдер чыннан да менә үзен укытучы буларак шушы проектта ачып, аннан инде хәтта Апуш балалар студиясына чакыруда алды. Апуш театр студиясе Казанны гөрләтеп өлгерсә дә,
Апуш нәниләр юнәлеше чагыштырмача яңа әле. Биредә мәктәпкәчә яшьтәге балалар шөгыльләнә. Әлбәттә инде телне җыр аша, ниндидер шигырьләр аша гына саклап калу дигән фикер утопиядер, әлбәттә. Ләкин без нәкъ шушы чаралар аша, безнең Казан мэриясенең тагын бик күп проектлары бар. Аларда нәкъ менә татар теле ул матур тел, ул рәхәт тел, ул минем туган телем дигән кызыксыну уяту безнең төп максатыбыз. Ягъни һәрбер менә шулай кичкенә генә адымнар белән без инде менә шул максатчан рәвештә шушы татар телен саклау һәм аны бераз гына булса да үстерү дигән бурычлар куйган идек, шуңа таба барабыз. Шундай үзенчәлекле фестиваль каян барлыкка килгәнсең? Тарихны барлык. 2021-2022 елның җәй айларында Казан паркларында һәм скверларында татар телендә ачык һавада хореография һәм спорт дәресләре сериясе узган иде. Дәресләр шәһәребезнең Түбән Кабан күле яры буенда, Ак чәчәкләр һәм Фучик урамындагы бульварларда, Горький исемендәге һәм Чырык-Күл ял парклары скверларында үтте. Мастер-классларны төрле медиа шәхесләр һәм профессионаллар үз эшләренең иң яхшы осталары алып барды. Әлеге дәресләрне казанлылар аеруча да яратып өлгерде. 2022 елның яз айларында исә хәрәкәттә бәрәкәт проекты мәктәпләрдә уздырылды. Параллель рәвештә сөйлә дип аталган нәфис сүз осталыгы дәресләре дә барлыкка килде. Казанның 40 мәктәбендә 32 остаз 700-гә якын укучыны татар бию хәрәкәтләренә һәм сөйләм осталыгына өйрәтте. Проектлар май айында Казанның 180-нче номерлы гимназиясында йомгаклау чарасы белән тәмамланды. 2022 елның сентябрь-декабрь айларында исә проектлар дәвам итте. Проектларда 40 мәктәп һәм 20 балалар бакчасы катнашты. Шуны искәртеп үтәргә кирәк. Әлеге балаларның күбесе өчен бу яңа юнәлешләр. Арада кечкенәдән бию яки нәфис сүз белән профессиональ шөгыльләнүчеләр юк диярлек. Остазлар дәресләрен үткән балаларның күзләрендәге очкынны, эшнең нәтиҗәсен күрү, ике проектны берләштереп фестиваль ясау идеясына китерә. Әлеге фестивальнең Гәүһәр дип аталуы юктан гына түгел. Һәр баланың күңелендә асыл ташлар, яшерен талантлар яши. Алай гына да түгел. Балалар үзләре һәр кайсы кыйммәтле таш, ә мәдәниятебез җәүһәрләрен үзләренә сеңдерсәләр, ул ташлар тагын да ныграк балкып яначак. Аларның кыйммәте, матурлыгы артачак. Фестиваль кечкенә адымнар белән зур киләчәккә бара. Алай гына да түгел. Үз юлларын эзләүче йөзләрчә балага иҗади мөмкинлекләрен ачарга ярдәм итә. Гәүһәр проектында мин мәркәзебезнең 175-нче гимназиясында һәм 209-нче балалар бакчасында эшләдем. Беләсезме, үзем дә мин инде Гәүһәр проектында быел 2нче тапкыр эшлим. Балалар белән эшләү тәҗрибәм бар дип әйтәсем килә. Былтыр катнашкан идек балаларым белән, бакча балаларында да балалар белән дә эшләргә туры килде. Беренче тапкыр килгәндә уйлап киләсең инде, нинди балалар килер икән. Бу балаларны татар биюенә, татар хәрәкәтләренә өйрәтеп бетереп булырмы икән? Буйсындырып булырмы икән дигән уйлар белән киләсең. Әмма дә ләкин нәк мәкалдәгечә аяклар курка, куллар курка, аяклар эшли. Шуңар күрә Аллага шөкер бик матур гына башкарып чыктык. Сәләтсез балалар юк. Һәрбер бала үзенчә сәләтле. Моны инде әлбәттә әтияне күрә. Баласының нинди тормакка тартылуын әтияне күреп алырга тиештер дим. Ә менә инде остазлар, балалар бакчасындагы тәрбиячеләр, укытучылар әлеге баланың сыйфатын күтәреп алып дәвам иттерәсе дип әйтәсем килә.
Остазларның күбесе халкыбызның легендар әсәрләрен сәхнәләштерүгә алынган. Ашхабад җыры, Сабантуй биюе, Иделләре күлләре, берлеген, авыл көйләре яңгырады. Мені бірінші тапқыр шақырдылар. Икенче гимназияға барыға үйретірге құштылар қамманда. Енді мені нөлден балаларыны жиып, музыка мәктебіне үйретші балаларыны жиып, шушы өзіміздің мұнда унисе әсәрімді үйреттім. Иделләре күлләре. Кімдір скрипкада ойнай, кімдір құрайда, кімдір баянда ойнай. Татарша аңлайлар, татарша бик матур сөйләшәләр, үземдә гаҗәпләндем. Әле молодец дигәчендә, Илнур молодец түгел, афәрин дип әйттеләр, афәрин дип. Татар телендә генә сөйләшсәк, татар телендә өйрәттем балаларны. Балага милли әхлакый тәрбия бирү, тәрбиянең төп бурычы. Аның нигезендә сабыйны яхшылыкка өйрәтү, начар эшләрдән кисәтү ята. Ул иң беренче чиратта әлбәттә әдәбият, сәнгать аша бирелә. Әлеге чаралар балада кечкенәдән өлкәннәргә ихтирам, табигатькә мәхәббәт, бер-берсенә карата теләктәшлек, рухи сафлык, хезмәтне ярату, сыклану хисләре тәрбияли. Балаларның сәләтен талант дәрәҗәсенә кадәр үстерү зур сабырлык, көч һәм тырышлык сорый торган хезмәт. Бала чакта алган белемнәр кешене гомер буе озата бара. Шуңа да балалар тәрбияләүгә аеруча да игътибарлы булу зарур. Бу нисбәттән Гәүһәр кебек фестивальләрнең булуы бик куанычлы. Туган телне саклау һәм үстерү көн үзәк мәсьәләләрнең берсе булып тора. Телнең яшәеше, үсеше халыкның аны көндәлек тормышта ни дәрәҗәдә куллануына бәйле. Туган тел бала тугач та үзләштерелә торган олы хәзинә ул. Тик ул хәзинәне җуймас өчен гел тулыландырып торырга кирәк. Баланың аңы үсү, белеме арту, чын барлыгны танып белүе һәм зур хәрефтән кеше булып тәрбияләнүе һичшиксез аның туган телен яхшы белүенә бәйле. Милләткә карата ихтирам хисләре тәрбияләгәндә милли мирастан файдалану аеруча да мөһим. Ул баланың телне үзләштерүендә бер корал булып тора. Үзенең кемлеген, нәселен, ата-бабалары тарихын, үткәнен белү, аңлау өчен дә кешегә телен белү кирәк. Теле юкның иле юк дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Башка милләтләрне яхшырак аңлар өчен дә үз телеңне, милләтеңне яхшы белү мөһим. Шуңа да республикабызда туган телне үстерү максатыннан шактый күп чаралар уза. Яңадан яңа проектлар тулып тора. Ул проектлар аша яшь буын телен генә түгел, милли сәнгати үзенчәлекләрне, мәдәниятебезне дә аңына сеңдерә. Милли тәрбия алган балалар һичшиксез киләчәктә халкыбызның горурлыгы, таянычы, ышанычы булып үсәр. Иң беренче чиратта мин балаларны билгеле бер әсәр уйнарга өйрәтмәдем, уен коралының нигезләрендә уйнарга өйрәттем, чөнки бу аларның үзләренә киләчәктә кирәк булачак. Шул нигезләрне өйрәнгәннән соң инде без халык җырын Ашхабадны алдык. Һәм шуны вокаль ансамбль белән бергә башкарабыз. Әти-әниләрне күптән әйткәсе килгән нәрсә шул, баланың кызыксынуына нигезләнеп сайласалар, алайса күп әти-әни үзенең хыялларын бала шыңга ашыра. Менә иң төп әйтәсе килгән сүзем шул. Мисал өчен әти-әни баласының теге яки бу өлкәдә сәләтен күреп алды ди. Моннан соң ни эшләргә? Бу сорауга тәҗрибәле остазлар җавап бирә. Беренчедән, баланы тыңларга кирәк. Аның күңелендә нәрсә? Бәлки ул җырчыдыр, үзен сәхнәдә күрә, яисә ул уен коралын сайлады. Минемчә, һәрбер бала үз юлын белә, аның күңеле тарта. Һәм инде баланы тыңлагач, аның белән сөйләшкәч аңлашыла. Һәм инде икенчедән укытучыдан тора. Иң беренчене баланы тыңладык, һәм икенчесе дөрес итеп укытучыны сайларга кирәк. Мәктәпне түгел. Бу проект аша мин 155-нче гимназиядә укыттым. Минем 15 бала булды, яшь курайчылар. Шуннан да әйткәндә, алар курайны беренче тапкыр кулга алдылар. Бөтенесе дә музыка мәктәбендә йөрмиләр. Һәм инде минемчә алар өчен ул бик файдалы проект. Миш башында биш мәше, биш мәшеннән биш башы.
Бик зур постановкага тотынганыйм. Малайларның китү аркалысында кызлар белән генә калдым. Бер 10 кызга бию куйдым. Әсәре Сабантуй. Кызлар тастымаллар чигәләр. Шушы тастымаларны матур итеп күрсәтәләр. Чынлап кына әйткәндә, заготовкасы бар иде башта, идеясы бар иде. Мин инде җегетләрне җырлатып чыгарып, кызларны шул тастымал белән чыгарып, бер күмәк бию куймакчыйм. Кызлар гына калды инде нәтиҗәдә. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген балалар сәнгате, балаларга милли тәрбия бирү үзенчәлекләре һәм икенче Гәүһәр балалар фестивале хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истям уки. И туган тел, и матур тел, әткәм һәм кәмнең теле.